Rabbi күрде ки, жер йөзендә әдәм баласын азгынлык баскан. Кешенең бөтен күңеле, уй фикере һәр вакыт явызлыкта. Rabbi кешене бар итүенә үкенде, бөтен йөрәге белән сызланды. Әйтте: Дөньяга үзем яраткан кешеләрне, хайваннарны, сирәлүче хәшәрәтләрне, күктәге кошларны, һәммәсен җир йөзеннән юк итәм, чөнки аларны яратуыма мин үкенәм диде. Rabbi күңеленә фәкать Нух кына хуш килде. Аллаһы Нухка әйтте: Бөтен кешелек дөньясын юк итәчәкмен диде. Чөнки кешеләр аркасында җир йөзе явызлык белән тулды. Гыфар агачыннан үзеңә кимә яса, эчен тышын сумалала, кимәнең эчендә бүлмәләр яса. Кимәнең зурлыгы булай булсын. Озынлыгы 300 терсәк, киңлеге 50 терсәк, биеклеге 30 терсәк. Кимәнең өскелешендә 1 терсәк киңлегендә ачыклык калдыр. Ян ягыннан ишек куй. Эчен аскы, урта, өске катлы итеп яса. Шуннан соң мин җир йөзен туфан суына батырачакмын. Күк астындагы барлык җан ияләрен юк итәчәкмен. Җир йөзендә бер нинди тереклек калмаячак. Әмма мин синең белән килешү төзим. Угылларың, хатының, киленнәрең белән берлектә кимәгә кер. Исән калсыннар өчен һәрбер токым җан иясеннән ата һәм ана җинесле берәр парны үзең белән кимәгә ал. Син исә үзең һәм башкалар тукланыр өчен төрлесеннән кирәк кадәр азык ал, аны яныңа тупла. Нух Аллаһның барлык боерыкларын җиренә җиткереп үтәде. Нух гомеренең 600-нче елында, 2нче айда, айның 17нче көнендә, нәкъ шул көнне күк капылары ачылып, төпсез упкыннар иченнән җир йөзенә томалап яңгыр кыя башлады. Ул 40 көн һәм 40 төн тоташтан яуды. Яңгыр башланган көнне Нух угыллары Шем, Хам, Яфет, Нухның хатыны һәм 3 килене кимәгә кирип урнаштылар. Алар белән берлектә кыргый хайваннар, терлек, җирдә сирәлүче хәшәрәтләр, канатлы кошкырт, канатлы очар кошлар, һәр кайсы икешәр булып кимәгә кирделәр. Сулышы бар һәр терек җан пар-пар булып Нух янына кимәгә кергән иде. Аллаһы кушканча һәр парның берсе ата җинесендә, икенчесе ана җинесендә иде. Rabbi кимәгә кергәннәр артыннан ишекне япты. Су күтәрелү 40 көн дәвам итте. Сулар тәмам ташып, кимәне җир өстеннән югары күтәрде. Су ташкыны артканнан арта барды, бөтен җирне каплады. Кимә су өстеннән йөзеп китте. Шул кадәр артты ки, күк астындагы барлык биек таулар су астында калды. Су тауларны ташкын астында калдырып, алар өстеннән 15 терсәк югары күтәрелгән иде. Әдәм баласыннан башлап хайваннарга кадәр, сирәлүче хәшәрәтләрдән алып, очар кошларга кадәр барлык җан ияләре үлемгә дучар булды. Җир йөзендәге бар нәрсә юкка чыкты. Фәкать Нух һәм аның белән бергә кимәдә булганнар гына исән калды. Су күтәрелү тагын 150 көн дәвам итте. Ахырда Аллаһы Нухны һәм аның белән бергә кимәдә булган барлык хайваннарны исенә төшереп, җир өстенә җил истерде. Суның артуы бетте. Күк капулары ябылып, төпсез упкыннар иченнән кыйып яуган яңгыр туктады. 150 көн кичкәннән соң җир өстендәге сулар кими башлады. 7нче айның 17нче көнендә кимә Арарат таулары түбәсенә утырды. Суның кимүе 10нчы айга кадәр дәвам итте. 10нчы айның 1нче көнендә тау башлары күренде. 40 көн үткәч, Нух үзе ясаган кимәнең тәрәзәсен ачты. Тәрәзәдән бер кызгынны тышка очырды. Кызгын җир өсте сулардан арынганга кадәр бер очып китеп, бер очып кайтып йөрде. Җир өстеннән су китеп биткәнме, юкмы икәнен белер өчен
Nuh күгәрченне ұшырды. Күгәрчен аякларына кунар җир тапмыйча Nuh янына кимәгә кире әйләнеп кайтты. Чөнки җир өстеннән су китеп бетмәгән иде әле. Nuh куллары белән тәрәзәдән сузылып, күгәрченне кимә эченә үз янына алды. Nuh тагын 7 көн узганны көтеп торды да, күгәрченне янә тышка ұшырды. Кичен күгәрчен тымшыгына яшь зәйтүн яфрагы эләктереп кире кайтты. Шуңардан Nuh җир өстендәге суларның кимегәнлеген белде. 7 көн үткәннән соң Nuh күгәрченне тагын ұшырды. Бу юлы күгәрчен кире әйләнеп кайтмады. Nuh гомеренең 601 елында, 1 айның 1 көнендә җир өстендәге сулар китеп бетте. Nuh кимәнең түбәсен ачып карады һәм җирнең коры икәнлеген күрде. 2 айның 27 көнендә туфрак тәмам кипте. Аллаһы Нухка: "Хатының, угылларың һәм киленнәрең белән бергә кимәдән чык" диде. "Синең белән бергә яныңдагы барлык төр җан ияләре, кошлар, хайваннар, җир өстендә сөйрәлүче хәшәрәтләр, һәммәсе кимәдән чыксыннар. Чыгып, җир йөзенә таралсыннар, үрчеп, ишәеп, җир өстен тутырсыннар." Nuh үзенең хатыны, угыллары һәм киленнәре белән бергә кимәдән чыкты. Җир йөзендә хәрәкәт итүче төрле токымдагы барлык җан ияләре, хайваннар, кошлар, хәшәрәтләр кимәне ташлап чыктылар. Раббы хөрмәтенә Nuh бер мәзбәх кырды һәм чиста саналган хайван һәм кошлар арасыннан берничәсен сайлап алып, ут өстендә яндырып курбан китерде. Хуш истән күңеле булган Раббы үз алдына әйтте: "Кешеләр аркасында җир йөзен бүтән нәгъләтләмәячәкмен" диде. Чөнки кешенең йөрәгендә туа торган явызлыклар аның бала чагыннан ук килә. Инде терек дөньяны бу юлы эшләгәнем кебек кабат үлемгә дучар итмәячәкмен. Дөньяның киләчәк яшәешендә чәчү дә, уру да булыр, суык та, эссе дә булыр, җәй дә, кыш та булыр, көн дә, төн дә булып торыр. Нухка һәм аның угылларына Аллаһы булай диде: "Менә мин сезнең белән һәм сездән соң туачак нәсел нәсәбегез, шулай ук сезнең янда булган барлык җан ияләре, кошлар, терлекләр, кыргый хайваннар һәм кимәдән чыкканнарның барчасы белән килешү төзим. Минем бу килешүем буенча, моннан соң бернинди җан иясе дә туфан суларында һәлак булмаячак. Җир йөзен суга батырган туфан бүтән бер кайчанда кабатланмаячак." Аллаһы үзенең сүзен дәвам итте: "Минем белән сезнең арада, минем белән сездән соңгы нәсел нәсәбегез, һәрбер җан иясе арасында минем белән җир арасында төзелгән килешүемнең мәңгелек галәмәте итеп, мин болыттан җиргә таба салават күпере сузам.